Lekin isimsiz hurmatli kollegalar, biz Yuriy Fyodorovich yetakchiligidagi Yami Music Band muzikantlari ham solistlari boshqaruvidagi Ilhom Shakirovga tribut, ya'ni bag'ishlov kechasi o'ngaydan uyushtirilgan matbuot konferensiyasini boshlab jiberamiz ham bizning bugungi spikerlar. İlyas G'affarov, Yami Music Tatar indie labelining general prodyuseri, Yuriy Fyodorov kompozitor ham sound prodyuseri, bandning san'at yetakchisi, Elvira Miftaxova bandning solistkasi, Tatar ham Yangi Yulduz proyektlari laureati, Ilgiz Shayxaziyev bandning solisti, Tat Cult Fest, men Tatarcha сөйләшен фестивальләре катнашучысы, Voice of Turan халыкара бәйгесенең җиңүчесе һәм Зейнәп Фәрхәдинова Татарстан Республикасының халык артисты концертның махсус кунагы. Спикерларга сүз биргәнче без башта кыска гына бер видео карап алыйк. Sinimliga qora. Yamli muzika elektro o'yin qurollari ansambli boshqaran Yuriy Fyodorov ish tartibida. Yaşırken odalar saldım, yalgınında uzun yanmağaç. Yaşırken odalar saldım, yalgınında uzun yanmağaç. Namım suğuna bilgen kebetirim oyamna Kendilemisigen yara bilen ömürlükke birge buluna Kendilemisigen yara bilen ömürlükke birge buluna Biraz ғана шындай ретро стильға қойдық һәм ғадетте бізде популяр болған әнилер шырында шындай бар дегенге көпмедір дәрежеде әйленіп қойдым. Илья, сен бірінші болып сөз сеңа, оған мен татар музыка культурасындағы традицияларына давам ету, оны заманшалаштыру, музыкаль мирасны бүгінгі міне шындай форматқа жақынайту хақында қысқаша ғана сөйлеп өтсең еді һәм ғұммен лейблның якын араға планнары. Хәерле көн барыгызга да. Шыннан да бу проектта катнашучы барлык музыкантлар да безнең команда тарафыннан узак вакыт җыелып, Казанның иң профессиональ музыкантларыннан тора торган төркем тупланды. Фотоларда күргәнегезчә, без сәхнәдә шактый күп, бер юлы 13 кеше чыгыш ясый. Ул Татарстанда гына түгел, хәтта Россия өчен дә шактый күләмле проект. Һәм без үзебез үскәндә, мин шәхсән татар винил пластинкаларын жиям һәм яратып тыңлыйм. Һәм шушы пластинкаларда сакланган тере уен кораллары яңгырашы белән илһамланып, үзем арасында шундый ук илһамланган кешеләрне җыеп, тулысынча тере яңгырашта булган проект булдыру турында хыялланган идем. Һәм менә тора бара, үсә бара, безнең хыялларыбыз тормышка ашты. Biz үзебездә профессиональ яктан үстек, безнең тамашачыбыз да үсеп җитте һәм мондый концертларны шундый зур матур залларда үткәрү мөмкинлеге өчен без мөмкинлегенә бик шатбыз һәм сыйфатлы музыканы яратучы барлык тамашачыларны да моны килеп ишетеп күрергә чакырабыз. Бу чыннан да күзләр өчен дә, колак өчен дә, җан өчен дә бик күп ләззәт бирә торган шоу дип әйтәсем килә.
Ильяс, менә син әйттең, сәхнәдә бер юлы 13 кеше, ә сәхнә артында торган ничә кеше кала? Гомумән сезнең төркем менә никадәр зур? Менә шушы трибют кысаларында эшли торган барлык кешеләрне санасак, алар 20дән артык, чөнки без әле бик талантлы тавыш режиссерлары, техниклар, безнең ут режиссеры һәм гомумән бөтен командабыз монда катнаша дип әйтергә була. Һәм biz 2023 елда ел буена эшләп шушы команданы тупладык һәм алга таба да барлык мәйданчыкларда шушы команда белән килеп эшлибез һәм бу безгә теге сыйфатны бер дәрәҗәдә тоторга ярдәм итә. Һәм әлбәттә тере тавыш чыннан да күп кешенең катнашуын таләп итә. Ильяс, менә командабыз чыннан да бик шәп, без аны күреп ишетеп торабыз, ләкин якын арага нинди планнар белән менә бу концерттан соң тагын нинди планнарыгыз бар? Безнең инде гадәттә яз көне һәм җәй көне ачык һавада чыгышлар башлана. Без яратып төрле фестивальләрдә катнашабыз. Казанда гына түгел, хәтта башка шәһәрләргә барып чыгыш ясаганыбыз бар. Һәм әкренләп шушы бенд турында да, Илһам Шакировка багышлау концерты турында да күбрәк кеше белгән саен чакыручылар да күбәя. Һәм моңа яраклы сәхнәләрдә, моңа яраклы площадкаларда без моны тагын кабатларга әзер һәм тагы башка шәһәрләргә дә күрсәтергә әзер дип әйтәсем килә. Ә инде гомумән лейблны алганда без үзебездә шактый күп чаралар оештырабыз. Мәсәлән, кичкенә шоу-кейс фестивальләрдән алып 30 август узатырган Казан Кирмәнендәге фестивальгә кадәр фестивальләрне без үзебез оештырып эшлибез. Рәхмәт, Ильяс. Яңадан Россиян кайтырбыз. Юрий, мне кажется, Юрий на сегодняшний день реально участвует во всех самых крутых проектах, где задействована живая музыка. Вот скажи, пожалуйста, об искусстве создания современных классных аранжировок и все-таки фишка вот именно вот этого бенда в чем? Добрый день. Очень хороший вопрос, Александр, спасибо. По поводу моего участия везде в крупных проектах, это правда, как-то так сложилось за последние несколько лет, что действительно все, что касается живого звука, это с моим участием происходит во многом. Потому что, наверное, за плечами большой опыт работы, практически 20 лет, ты знаешь, уже на татарской эстраде, и, в принципе, в свои годы я там начинал заниматься этим именно бэндами. По поводу фишек в аранжировке именно в этом проекте. Вообще для меня Yummy Music Band — это отдельная история, это моя, наверное, творческая лаборатория, собственно, да, результат размышлений, которые уже там на протяжении многих-многих лет, куда движется татарская эстрада, вот так скажем. Если коротко, то отчасти это синтез стилей, которые все-таки, скажем так, воспринимаются больше людьми, и в то же самое время это некая попытка сделать что-то не то чтобы новое, скажем, хорошие какие-то традиции, уже сформировавшиеся в мировой культуре, да, в поп-индустрии, перенести на наши современные реалии. Именно вот все, что связано с живой аранжировкой. Вообще могу сказать о том, что действительно за последние несколько лет возник очень большой интерес вновь к живому исполнению, и сейчас, в принципе, ни для кого не секрет, что все крупные артисты стараются работать либо с бэндами, если позволяет бюджет, конечно, либо хотя бы с отдельными живыми музыкантами. Это точно так же касается и работы в студии. То есть сейчас, в принципе, классическая история, когда приходит вокалист,
певец, если он еще достаточно такой уже популярный, он хочет, чтобы в его аранжировках было как можно больше живых инструментов. Просто так складывается. И на самом деле я тому очень рад, потому что все-таки живой звук, живая культура — это всегда здорово, это про здесь и сейчас. Это про истинное творчество. Вот. А по поводу нашего проекта, во-первых, у нас уникальный состав музыкантов. Это действительно так. Каждый участник коллектива на вес золота. Опять же, все люди с огромным опытом, с накопленными там, да, годами. Даже есть молодые ребята там, но они уже востребованы, уже с большими такими достижениями. Поэтому у нас, мне кажется, удивительный тандем в том плане, что каждый из себя представляет очень яркую личность, каждый силен в своей какой-то стилистике, но в то же самое время мы объединяемся в некую общую идею. И об этом стоит упомянуть. Важная составляющая — это отсутствие каких-либо электронных помощников, скажем так. Это проще называется плейбэк. То есть мы за то, чтобы было полностью все живое. По сути, бэнд представляет из себя, наверное, такой мини-эстрадный оркестр, потому что у нас 3 клавишника, там 6 синтезаторов, да, практически это очень, очень серьезно. Есть уникальные инструменты, такие как ирландский висел, Алексей Макаров у нас играет. И традиционные, конечно, инструменты: гитара, баян. Опять же, да, традиционные, уже говорю, в 21 веке они стали действительно традиционными. Вот поэтому вот Дина Закирова у нас удивительный тоже музыкант, она играет и на скрипке, и на кулкубес. То есть наша задача сделать, привлечь какие-то действительно интересные этнические инструменты, которые созвучны татарской культуре, да, и в то же самое время обрамить это в некую такую современную окантовку, скажем, на традиции, которая уже сейчас является основой в мировой культуре. Вот как-то так. В самом начале своего питчинга ты сказал, мы ищем вопрос на тот ответ, куда движется татарская эстрада. Да. Как профессионал с 20-летним стажем, куда она движется? На самом деле могу сказать, что в последнее время происходит положительная динамика в татарской эстраде, это правда. Надеюсь, что она движется в нужное направление. Объясню, что я имею в виду. Например, когда мы начинали только, мы студенты там, да, плеяда, скажем так, молодых аранжировщиков, ты Марат Мухин, мой одноклассник, там, да, мы как-то все вместе тесно. Мы же сотрудничали очень большое количество лет с компанией Барс Медиа, они, собственно, являлись законодателями мод в свое время. Действительно был огромный всплеск новых артистов, появились там фабрики, да, то есть все это делалось на манер, скажем, московского шоу-бизнеса. И это, в принципе, принесло свои положительные плоды в свое время. Действительно появились интересные артисты, которые на сегодняшний день стали популярными. Вот. В какой-то момент произошла некая такая стагнация небольшая. Вот. И сейчас я наблюдаю картину, когда вновь, во-первых, появление бэндов, да, музыкальных, проведение различных фестивалей, там тот же самый Узгарежеле и так далее, и так далее. То есть, в принципе, есть какое-то движение в сторону развития. И, конечно, безусловно, как люди, которые слушают там более этническую музыку, там более народную, и любители там более эстрадного жанра, они есть. Я всегда за разнообразие стилей. И вот сейчас тот же самый лейбл Yummy Music, да, мы с Ильясом Гафаровым очень много лет уже сотрудничаем, дружим. Это наглядный пример того, что в Татарстане появляется публика, которой интересны самые разнообразные стили. И в итоге я считаю, что это большое положительное явление, потому что когда есть интерес у публики, когда люди ходят на концерты, когда они просто как минимум слушают радио по-прежнему, скачивают что-то в интернете, надеюсь, это движение в лучшую сторону. Спасибо. Илгиз, сөз сиңа, сен ғұмыр миңа қалса, сен түрлі жанрларда хамына бик кең дәрежедегі ижад кішісі, чөнки сен әлі түркі дүнияға да татар музыкасын беактив рәвештә танытасың, қызғаныш. Біз ол турыда қай вақыт сенің социаль челтәрләрдәге битләреңнән генә күреп барабыз. Бүгенге көндә бандта эш ничек бара, һәм менә Илһам Шакировка багышлау трибютта сез аның бик күп җырларын багышладыгыз. Тагын кайсы артистларның менә шундый трибютына син үзең булуын теләр идең?
киргизәбез барызга да. Бек зур рахмәт, шулай мине мактаганың өчен. Ләйсән, мин Yummy Music лейблында мин инде ялгышмасам бер 10 елдан артык инде. Без инде Ильяс белән бергә башладык дисәң дә була. Юк, Ильяс инде ул эртәрәк башлаган иде, мине шулай алып, ничектер без бергәләп иҗат итеп, менә Илнар Фатихов, шулай ук безнең Yummy Music бендның директоры, ничектер без еш шулай бергә булганга, без инде үзеннән үзе әйдә Илгиз безнең белән бергә дигән кебек шулай килеп чыкты инде. Бу безнең мин бик шатланып әлеге проектта катнашам, чөнки чынлап торып әйткәндә монда инде әйттеләр, тере музыкантлар белән чыгыш ясау, гомумән эшләү, иҗат итү ул җырчы өчен, артист өчен, минем уйлавымча, мин иҗат кешесе дип үземне атап инде шулай ук, иҗат кешесе өчен ул бик зур бәхет. Чөнки минем әле әйтәсем килә, менә без сәхнәдә чыгыш ясыйбыз, ул әлбәттә бик матур күренә. Аның әле бик матур, бик шундый мөгъҗизалы мизгелләре репетиция вакытында. Шул профессиональ, гениаль музыкантлар белән шәхси аралашу, алардан өйрәнү. Менә мин шушы лабораторияда дип әйтик инде булганым өчен бик шатмын. Тагын бер соравым булды синең. Безнең гомумән без бит инде аралашабыз. Ничегрәк булыр, кая, нинди безнең программа булыр? Безнең Yummy Music Band ул трибютлар белән генә шикләнмәс дигән безнең бер уй бар, һәм без аны ышанабыз аңа, чөнки безнең бар менә ничек әйтергә, авторлык җырлары бар. Безнең Юра Федоров үзе автор, безнең мин дә җырлар яза алам, безнең коллективта җырлар язучы, гомумән һәрбер аранжировканы ясаганда да шулай ук иҗат процессы бара. Шуңа күрә минемчә бу трибютлар белән генә шиклән торган проект түгел. Минемчә түгел, бу гомумән шулай. Чөнки безнең бар авторлык җырлары шулай ук без Усал белән Yummy Music Усал белән эшли, кем Алина Шәрипҗанова белән эшли, Кейру, Зейнәп апа Фәрхетдинова белән менә хәзер безнең Yummy Music бендның иҗаты башланып китәр дип ышанып торабыз. Гомумән алганда без Yummy Music Band шикләнми трибютлар белән. Инде кемгә ясарга теләр идем мин, ул әлбәттә Әлфия Авзалова. Ул мин белмим, минемчә хәтта булыр иде бик кызык, әгәр дә без 90-нчы елларның җырларын бер төрле торгызып, аларга яңа сулыш бирдек, чөнки ул безнең канда, ул безнең генда, ул безнең кодыбыз. Без шуның белән үскән. Шулай 2000-нчы елларда менә Юра Федоров әйтте, нидер бер үсеш булды. Ул еллардагы җырлар өлкәнрәк заманда яши торган кешеләр өчен ничектер, мин белмим, ә менә минем өчен ул минем яшьлек җырларым. Һәм минем әйтәсем килә, ни өчен менә Илһам Шакиров, ни өчен Әлфия Авзалова? Чөнки менә Илһам Шакиров үз вакытында чын мәгънәсендә революционер булган. Аңа хәтлек шулай тере бендлар белән чыгыш ясау булмаган, һәм ул заман әйтик теге дөнья күләме заманында андый күренеш, үсеш алган, һәм Илһам абый Шакиров бу үсешне, бу яңарышны, бу заман җиленә утырып, аны егәрләп, ул менә шулай безгә бик күп язмалар, безнең халкыбыз өчен бик кирәкле инҗе мәрҗәннәрен калдырган. Һәм менә минемчә без шул мәктәпне, шул җилне дәвам итәбез. Һәм инде әлбәттә заманча алымнар белән аны баетабыз. Рәхмәт, Илгиз. Эльвира, сүз сиңа. Бенд койларда маңа хәтле чыгышлар ясап өлгерде инде, койларга бардыгыз, нәрсәләрне күрсәттегез.
һәм күрсәтелмәгән әйберләрегез әле калдымы? Хәйле көн барыгызга да. Мин инде Ями Music төркемендә үткән елның июнь аенда гына килдем. Һәм инде мин бик шатмын. Шундай профессионаллар белән эшләвемә, иҗат итүемә. Беренче концертыбыз, мин катнашкан концерты ул Урал Music Night Екатеринбург шәһәрендә булды. Без инде аңа бик каты әзерләндек. Чөнки, икенче шәһәрдә үзебезне бик матур күрсәтәсебез килде. Шулай итеп репетициялар башланып китте, һәм мин инде бик шат идем. Минем өчен ул бер хыялымның чынга ашуы булды. Һәм инде соңнан трибют, Илһам Шакировның трибюты Кабан күлендә узды. Анда инде яңгырлы көн иде. Анда ничек куйганбыздыр инде ул концертны. Ләкин кешеләр килде, җыелды, аларга зур рәхмәт. Шулай итеп безнең белән азакка кадәр торганнары өчен. Бик матур концерт булды. Соңнан инде безнең 30 августта Республика көнендә чыгыш ясадык. Анда инде без шулай ук Илһам Шакиров җырларын җырладык, һәм Я Music төркеменең автор җырларын да җырладык, Илгизнең җырларын. Соңнан инде ул филармония концертлар залында булды. Менә фотографияларны күрәсез. Шуннан һәрбер концерт безнең өчен бик мөһим. Без анда үзебезнең барлык булган көчләребезне бирәбез, барлык булган белемнәребезне бирәбез. Алай бирсәм, Сайдаш концертлар залында шулай үтте. Илһам абый Шакировның трибюты. Автор җырлары, аңлаш әйтәм. Анда булды автор җырлары. Шулай ук менә 10 февраль алай бирсә, филармония залында, Габдулла Тукай исемендәге филармония залында шундай ук матур концерт куячакбыз. Алай бирсә яңа җырлар, яңа дуэтлар була, Зәйнәп апа бергәләшеп бар серләрен әйтеп бетермәсмендер инде. Шулайрак. Рәхмәт, Эльвира, һәм Зәйнәп апа, сез әле концертның кунагы буларак, шуңа күрә без сезгә дә иң соңгы булып сүз бирәбез, теге, что называется, на вкусное. Менә Юрий әйтте, татар эстрадасының бүгенге көндә яхшырак якка таба бара, ләкин чынлыкта сез бит инде бик күп еллар дәвамында менә шуның эчендә кайныйсыз. Беренчедән, сезнең моңа карашыгыз, һәм аннары халык ул чыннан да төрле музыканы ярата. Бар мәсәлән оркестрны гына тыңлаучылар, бар чынлап менә эстрада җырларын гына яратып, аны рәхәтләнеп тыңлаучылар. Шуңа күрә сезнең фикерендә ишетәсе килә, һәм Ями Music Band төркеме белән бу сезнең беренче уртак эшегез, ничек таныштыгыз һәм концертта нинди композицияләрне башкарасыз, ничә булалар? Хәерле көн барыгызга да рәхмәт. Чакырганыгыз өчен. Мин Ями Musicны тыңларга бик яратам. Шулай матур музыка эзлисең бит инде, үзеңнең теге җады ниләрен киңәйтергә без тиеш, беренчедән. Мин сәхнәдә бит инде узак еллар инде. Шулай да мин үзем гомумән бер төрлелекне бердә яратмыйм. Мин күп кырлы музыканы тыңлыйм, күп төрле жанрларын дигәндәй. Аннан соң кәефкә дә карый инде ул менә кайбер музыкаль әсәрләрне тыңлыйсы килү, кәеф белән дә бәйле әлбәттә. Һәм эчтәге рухи яктан үсергә теләүнең бер этәргече булып тагын бер менә шушы Ями Musicның мин күрдем дә башта Ями мәйтәм, нинди ямлеме соң бу мәйтәм дип исемен күрдем башта да. Мәйтәм, карар мәйтәм, ничек матур мәйтәм исем. Һәм мин аларны барып карарга булдым. Кемнәр катнаша, нинди группа, коллектив дигән ой туды да минем карасам, чынлап та эчендә үзебез белгән шул Юра, үзебез белгән Фатыйхов, үзебезнең үлектән үк гитарада да уйнаган бик талантлы егет. Мәйтәм, бәрәкалла. Мәйтәм, Илнар мәйтәм, юк бар җирдә йөрмәс.
Шундан соң мен карый башладым, чынлап та, һәм җегетләрнең бөтенесе шунда коллективта тупланган җегетләрнең талантлы шундай күргәчтен мин барып карарга булдым аларның чыгышларын моң студиясына нигә милли китапханәгә. Чынлап та мин анда музыка дөньясына чумдым. Минем бер тапкыр шундый хәл булган иде, ничектер бер Төркиядә бер дискотека баргач, әйбәт звуктан менә гел үземне онытып утырганымны хәтерлим. Менә монда тоже шундый хәл булды. Минем бик күңел халәтемә ятты. Һәм шуннан соң әлбәттә, мин инде һәрвакыт аларга иҗади уңышлар теләп, митәм, митәм сезнең белән тоже җырлап карыйсы килә. Митәм, менә сезнең егетләрегез, митәм, тавышлары бик якты, бик ничектер ачылган, митәм. Дип, әле үзләренә дә әйттем, җырчыларыгызның мәйтәм тавышлары шулай Илгиз турында беренче аны ишеттем, анда мин Алинәне дә ишеттем, әле вакытта бүтән теге усал дигән, әле анда яңа ниләр белән, рэплар белән, в общем, бик күңелле булды. Әлбәттә, мин бик куанып кайттым. Мондый безнең төркемнәр бик кирәк. Безнең Казаныбызда бит бик күп төрле халык яши. Халыкны бу һәр халыкның үзенең теге этник яктан үзен тәрбияләгән һәм нәселдән нәселгә буыннан бирелгән, шуңар гына тугры булып калган кешеләр бар. Алар бары тик үзенең күңеленә ниндидер матурны яңа гына түгел, ниндидер иштәлекле әйберне кабул итә. Мәсәлән, без үзебез, татар халкы, үзебезнең җырларны нинди генә ишетеп тәкъдим итсәк тә, баян белән, мандоскрип, мандолинамы, нинди генә курай белән генә тәкъдим итсәк тә, безнең халкыбыз шул моңны ишетеп, аны барыбер кабул итәчәк һәм уланы әлбәттә инде үзенең күңелендә калдырачак, үзенең әниенә баласына әйтик инде, шулай бит. Менә безнең менә шушындай Казан культура мәркәзе бүтән шушындай үзебезнең бүтән дөньяга сибелгән татарларыбызны һәм бүтән халыкны үзебезнең һәм шушы моңнарыбызны, җырларыбызны саклап аларга күрсәтерлек барыбер менә шундый эзләнүләр, проектлар, менә шундый эшләр кирәк. Һәм мин бик тә хуплыйм мондый эшләрнең, мондый коллективларның барлыкка килүенә. Һәм инде әлбәттә менә киләчәктә аларның булачак концертлары да, әлбәттә, алар үзләренә билгеле коллективта профессионал җегетләр, аларның менә импровизациялары бар. Һәрберсе үзенең инструментында үзенең профессиональ яктан шуның кадәрлек матур итеп күрсәтә. Менә аларның гына да тыңлап утыру, анда шәрык нидә килә, анда белмим Мексика ягыннан да килеп керә. В общем, бик күңелле проект һәм алар үзләренә һәрвакыт солистларны менә шулай эзлиләр һәм менә тәкъдим итәләр. Төрле тавышта безнең халкыбызның менә бигрәк тә бүгенге көндә аларның репертуарында Илһам абыйның җырлары күп, әйтик, халкыбызның кайбер җырлары эшкәртелеп, алар тәкъдим ителә. Булар менә шушы төрле тавышта алар тәкъдим ителеп, безнең киләчәк буынга алар күрсәтелергә һәм сакланырлык һәм аларны яңадан таләп итеп, шуны тыңларлык, тамашачысын табырлык дәрәҗәдә тәкъдим ителергә тиеш. Һәм бу бик дөрес юл дип уйлыйм мин. Һәм әлбәттә иҗатларында уңышлар теләп каласым килә. Әйдә, мөмкин булса, бәлкем әле кайдадыр концертымда да берәр аларның да чыгышы белән дә халкыбызга кайбер җырларын тәкъдим итү булыр. Ансы да теге планга кертмей калдырмый булмый, әйме, шулай бит. Эзләнәбез барыбыз һәм бу эзләнүләр аклансын, безнең халкыбыз кабул итсен. Кирәк Казаныбыз өчен, татар халкы өчен, татар халкын хөрмәт итеп, аның көйләрен яраткан бөтен халыкка яңача булышлай тәкъдим итү бик кирәк эш. Концерттагы башкарылачак композицияләр хакында. Башкарылачак композицияның исемен әйткәндә, беләсез, мин хәтта белмидерим әле, менә бу кышкы романсның безнең Фидан Гафаров, Рим Хасановның данлыклы шушы кийин Фидан Гафаров дип. Чөнки мин иң беренче сәхнәдән караган, тыңлаган кешем, кечкенә чакта Фидан Гафаровның кышкы романсын безнең авылга килеп җырлаган вакытын, шулай ук мин кечкенә дип әйтмим, инде бик үк кечкенә алмаган, инде 14 яшьләрдә, шул 13 яшьләрдә. Менә шуны тыңлаган идем. Һәм ул минем күңелгә калган кирәк.
Бақсаң, менә җегетләр бит инде алар Илһам Шакировның бөтен репертуарын актарып, бөтенесен энәсеннән җибенә кадәр тизеп чыккан кешеләр, алар әйтәләр, аның эксклюзив язмалары бар икән. Нинең Илһам абый башкаруында бу җырның. Чыннан да без аның бер ничек әйтик, югалган концерт язмасын кабызгач, кышкы романсны аның башкаруында ишеттек һәм ул чыннан да безнең өчен зур табыш иде. Чөнки Илһам абыйның репертуарында күп кенә җырлар берсе халык җыры дип беләләр, ул чынлыкта автор җыры икән. Бер җырны башка башкаручының репертуарыннан танып беләләр, ул чынлыкта берничә кеше тарафыннан башкарылган икәнен ачтык. Шуңа күрә бу проект безгә яңадан безнең музыкаль Ачырга ярдәм итте менә бу. Безнең музыкаль тарихыбызны яңадан ачырга ярдәм итә. Үзебез өчен дә ниндидер яңалыклар алып килә һәм без шушы яңалыклар белән яңалыкларны тамашачыга да тәкъдим итәбез. Демәк, кышкы романс концертта булачак. Һәм тагы бер музыкаль тарихыбызга килгәндә, biz инде бу җырларны күбебез төрле чыганаклардан ишетеп беләбез, чынлыкта исә тамашачы, хәзерге заман тыңлаучылары, бигрәк тә яшьләр, алар барысы да электрон музыкаль площадкалардан тыңларга күнеккән бит инде. Һәм кызганычка каршы менә пластинкалар я архивларга кирип таба алмаган кешеләр өчен күпчелек җырларның оригинал язмалары гомумән билгесез кала. Һәм миңа калса беренчедән шушы Совет чорында 60-нчы, 70-нчы, 80-нчы елларда яздырылган һәм чынлапта архивларда сакланган язмаларны беренче чиратта барлык кешеләргә билгеле булган музыкаль площадкаларга да чыгару мөһимдер. Һәм без бу юнәлештә төрле партнерлар белән эшне алып барабыз. Мәсәлән, Мелодия фирмасында сакланган берничә альбом инде хәзерге вакытта рәсми рәвештә, легаль рәвештә площадкаларга чыкты. Әлфия Авзалованың 2 альбомы, Илһам Шакировның 1 альбомын алар югары сыйфатта архивларыннан теге цифрага күчереп чыгардылар һәм мин шанам бу эш алга таба да дәвам итәчәк һәм безгә кушылып бу эшне дәвам итәргә теләгән кешеләрне барысын да бу эшкә кушылырга чакырабыз. Ильяс, соңгы бер генә сорау, демәк 17 февраль сәгать ничәдә тагы бер кат тулаем мәгълүмат. 17 февраль Илһам Шакировның туган көненнән 2 көн узгач кичке 7дә без сезне Татар филармониясында көтеп калабыз. Дусларыгызны, әти-әниләрегезне, әби-бабаларыгызны, абый-апаларыгызны ярып килегез. Һәм әлбәттә балаларыгызны. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рәхим итеп. Бик тулы итеп, бик тулаем итеп сөйләделәр. Алай да бәлки, если есть вопросы, уважаемые коллеги. Да, пожалуйста. Микрофон, пожалуйста, включите. Айсулу Мирханова, журнал «Казань». Я, если позволите, на русском языке задам вопрос. Ну вот отчасти уже Ильяс Гафаров буквально с языка снял. Вот хотелось уточнить, вот, если можно по-русски, в каком состоянии сегодня находится наследие непосредственно вот Ильхама Шакирова, да? Насколько оно, на ваш взгляд, доступно для слушателей, для тех, кто хочет именно первоисточник вот, услышать? Потому что, безусловно, такой проект — это прекрасное движение в сторону популяризации вот этого сокровища. Вот можно еще уточнить это на русском языке? Да, продублирую на русском языке. Мы, так как мы давно уже работаем с различными первоисточниками, то есть я коллекционирую пластинки, мой коллега Радив Кашапов, он ищет через
архивы, зачастую эти архивы, ну, для обычных людей, которые не погружен в эту систему, могут быть вообще недоступны. И находятся такие записи, которые не выходили даже на фирме «Мелодия». С одной стороны, хорошо, что эта фирма сохранилась, и она продолжает вот по нашему запросу выпускать некоторые архивные записи на цифровые площадки. В прошлом году, насколько я помню, вышло 3 альбома. Это 2 сборника Альфии Авзаловой и 1 сборник Ильхама Шакирова. И они вышли ровно в том виде, в котором они задумывались на пластинках. И в то же время параллельно можно найти на цифровых площадках, так сказать, нелегально выложенный сборник песен Ильхама Шакирова, но, к сожалению, он, во-первых, не полный, во-вторых, он не каталогизирован, так как изначально задумывалось авторами. И мы, в общем-то, призываем всех, кто неравнодушен, подключаться к этой истории, потому что есть много записей, которых нет у фирмы «Мелодия», и, возможно, какие-то эксклюзивные записи хранятся и в архивах нашей республики. И мы будем в последующем продолжать эту работу альбом за альбомом, может быть, начнем с одного исполнителя, потом подключимся по репертуару другого исполнителя. Но, естественно, только руками энтузиастов эту большую работу провести сложно. То есть здесь нужно экспертное такое сообщество, которое будет замотивировано все это донести до каждого слушателя в наиболее удобном виде, то есть на цифровых площадках, через которые теперь все слушают современную музыку. А вот с фондами радио нашего как-то вот работали в этом плане, и как там обстоит дело с сохранностью этих записей? Насчет сохранности, я думаю, там должно быть все в порядке. Мы начали работу такую документальную в плане запросов, и пока запланировали на этот год найти определенные записи в архивах радио и ТВ. И у нас есть уже прямой контакт с организациями, которые хранят эти записи. Но параллельно у нас очень много творческой работы, поэтому мы сейчас стараемся найти единомышленников, чтобы как-то расширить эту команду и сделать эту работу системной, а не в свободное время от своей творческой работы, а так, чтобы этот механизм заработал, и мы совместно с правообладателями, с архивами и с нашей системой дистрибьюции выработали какой-то инструмент, какую-то схему, через которую можно будет это в дальнейшем легально выкладывать, и причем выкладывать в хорошем качестве. Ну, я еще уточню, я правильно понимаю, что пока до этого такой какой-то вот заинтересованности со стороны республики, ну, можно сказать, не было? И... Заинтересованность на самом деле есть. Вопрос только в том, что в 70-е, 80-е, когда это все записывалось, тогда не было такой четкой системы правовой. И, допустим, то, что записано было здесь, в ТССР, оно осталось здесь, то, что было записано там на «Мелодии», осталось в «Мелодии». И меньше всего представления у нас о том, что на самом деле осталось здесь, у нас в Татарстане. И вот это это является нашим предметом дальнейшего исследования, и поэтому мы обратились уже к профессионалам, чтобы они помогли нам все это найти. Ну ладно, успехов. Спасибо. Это будет очень нужное дело. Hürmetli коллегалар, тагын сұрауларыңыз болса рахим етіп. Если есть еще вопросы, у нас остается буквально несколько минут до окончания пресс-конференции. Если можно, буквально 2 минутки, такую маленькую ремарку. Когда я начинал работать еще только на эстраде,
мне очень повезло, я выступал с Аликом Шакировым, это был не один раз, и у нас, получается, такой своего рода творческий мостик произошел, поэтому, в принципе, вот эта уникальность этого концерта еще в том, что для нас, и для меня лично, Аликам Шакиров это не просто, да, ореол, понятно, да, а это человек, с кем мы стояли на одной сцене, и он еще в свое время давал напутствие. И, собственно говоря, вот вопрос живого звука, да, который ты задавал до этого еще. Ильхам Шакиров — это, конечно, человек, который действительно был ярким популяризатором живого исполнения. И вот эти ощущения от выступления с ним до сих пор в памяти. Поэтому вот, приходите на концерт, это будет интересно. Иде журнал Зөлейха, мине соннар кызыксындыра. Сезнең зал ничә урынга исәпләнгән, ничек сатыла билетлар һәм ничә инструмент кулланылачак буйлы? Соңгы сораудан башлыйм. Ничә инструмент дигәндә, безнең музыкантлар бер юлы берничә инструментта да уйный. Шуңа күрә сез сәхнәдә булган музыкантларны икегә тапкырласагыз, якынча шушы сан чыгачак дип әйтәм. 26. Бәлки 26 инструмент булыр дип. Чыгарсагыз әйбәт булыр безгә материал чыгарга. Чөнки концерттан концертка алар әле үзгәрә бара. Юк, бу Мәсәлән, булачак концерт турында гына сүз бара. Булачак концертта кулланачак инструментлар әле менә киләсе репетициядә ачыкланыр. Чөнки безнең хәтта репетиция вакытында да иҗади процесс бара. Һәм сез менә ярты ел элек бәлки каядыр ишеткән һәм күргән чыгышыбыздан ул хәтта аерылырга да мөмкин. Чөнки бер композицияны без һәр вакытта эшкәртәбез, аңа яңа сулыш кертәбез. Кайдадыр яңа солистлар өстәлә, кайдадыр яңа музыкантлар өстәлә, кайдадыр аранжировка бер якка китә, я икенче якка китә. Ә менә залга килгәндә инде ул ялгышмасам 600-га якын урын. Ноябрьдә узган концертыбызда ул тулган иде һәм без бу юлы да алга таба да залларны тутырырбыз дип ышанабыз. Һәм тагы бер яңалык дип әйтергә була. Киләсе атнадан без Пушкин картасы белән дә эшли башларга өметләнәбез. Хәзерге вакытта аның модерациясе уза һәм мин уйлыйм дүшәмбедән инде мондый мөмкинлек тә булачак. Тагын бер генә сорау бирәм, Ильяс, менә моңа хәтле узган концерттан репертуар ягыннан аерылама. 17 көнне ишетеләчәк җырлар һәм композицияләр. Әлбәттә, әйтүемчә, безнең концерттан концертка һәр вакытта нидер яңалык керә бара. Мәсәлән, сез Кышкараманс җырын бәлки бөтенләй үзегез күз алдыгызга китермәгән яңгырашта ишетерсез дип өметләнәм. Һәм Зәйнәп апа да безнең командада киләчәк концертка яңа аранжировкалар һәм җырлар өстәрбез дип уйлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Димәк, 17 февраль көнне кичке сәгать 7-дә Татар филармониясе залында очрашканчага кадәр хөрмәтле коллегалар һәм барчагызга да хәерле уңышлы көннәр, командага күп итеп уңышлар.